Тапшыруда зур чиркли авылында гомер кичерүче якташларыбызны кытлау матур гадәткә кереп китте. Менә бүген дә сезнең авылда үз юбилеен каршылаучы якташыбыз бар. Ул да булса Сулейманов Рәшит Мотыгулла улына 65 яшь тула. Аны әлеге гомер бәйрәме белән яраткан кызы Мөнзилә, кияве Хамид, оныклары Расим һәм Ислам, кодагыйлары кытлыйлар. Әтием, минем горурлыгым. Һәр кемнең туган йорты, гаиләсе була. Гаилә ул сине яклый, саклый торган бер оя. Бу ояда кеше үзен тыныч, усаллыклардан сакланган итеп тоя. Һәр кемнең тормышы туган йорттан, гаиләдән башлана. Гаиләдә генә балалар дөрес тәрбия ала. Җир йөзендә иң якын кешеләр әти, әнидер. Әни үзенең назын бирсә, әти һәр яктан терәк булып тора. Әтиләрнең канат астында үзеңне көчле һәм иркен хис итәсең. Минем әтием дә бик яхшы, олы җанлы, әйбәт әти. Минем әти-әнием безне бик яраталар. Мин шатлыгымны да, борчуларымны да аларга сөйлим. Алар мине аңларга тырышалар. Безнең гаилә бик тату һәм бәхетле. Әти-әнием өйдә тынычлык, ярату булсын өчен күп көч куйдылар. Безне яхшылык белән начарлыкны аера белергә, кешеләр белән уртак тел табарга, тыңлаучан, хезмәт сөючән һәм намуслы булырга өйрәттеләр. Әтиебез үрнәк гаилә башлыгы. Аның кулыннан килмәгән эш юк. Кадерле әтием, яраткан бабакайыбыз һәм кодабыз. Сине ихлас күңелдән туган көнең белән котлыйбыз. Аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, шиксез шатлыклар телибез. Сабыр холыклы, мәрхәмәтле, ярдәмчел, кадерледән кадерлесин. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып кал. Мин сиңа берне генә телим: саулык, саулык. Саулык ул озын гомер, бәхет һәм мәхәббәт нурының тамчысы. Күңелең күңендә көндә кояш, көндә яз булсын. Әтиемнең туган көне, мин яныңда булырмын. Табыныңа кайнар чәйне ясап әткәй куермын. Һәр вакытта күңелем белән мин әтием янәшә, газизкаем, бәхет татып, 100 яшькә кадәр яшә. Сиңа сокланып карыйбыз, бар яктан үрнәк алып. Котлыймын туган көнеңдә, йөзеңнән үбеп алып. Хөрмәтле Рәшит Мотыгуллович, кызыгыз Мөнзилә гаиләсе белән юллаган бар теләкләргә дә без ихластан кушылабыз һәм махсус сезгә дип күркәм җыр юллыйбыз.
Сулейманов Рәшид Мотыгулла улына багышланган бәйрәм иртәсен дәвам итә. Бу юлы аны матур 65 яшьлек юбилее белән тормыш иптәше Рәйсә апа, кызы Мөнирә, улы Лөкман, кияве Ринат, килене Алисә, оныклары Нурия, Наилә, Мәдинә һәм Мәрьям ихластан котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәселәре килә. Яшьлек таңында очраткан гомерлек мәхәббәтем, сөекле ирем, бүген синең гүзәл бәйрәмең. Менә инде, әкрен генә без синең белән матур пар, тулы бер гаилә булып, бердәм, тату гына оныкларыбызны үстерешеп яшибез. Бер генә мизгелгә дә үз гомеремдә сине яр итеп сайлаганыма үкенгәнем юк. Киресенчә, Аллаһыма мең рәхмәтләр әйтеп яшим, сине миңа терәк итеп биргәнгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөю өчен, биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Кадерле әткәебез, сөекле бабакаебыз. Олы теләкләр теләргә хәлдән килми. Тик шулай да без сине бик нык яратабыз һәм барысы өчен дә мең рәхмәтле икәнебезне җиткерәбез. Әткәебез безнең, газизыбыз, котлы булсын туган көннәрең. Исән имин яшә әнкәй белән, тыныч узсын һәрбер төннәрең. Нәселне дәвам итүче, һич шиксез әти кеше. Шуңадыр әти кешенең бик җаваплы өлеше. Бүген синең 65-ең, ә син һаман яшь әле. Кирәк булып, терәк булып, 100-гә кадәр яшә әле. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй тешең. Кадерле Рәшид Мотыгуллович, юбилейгыз хөрмәтенә якыннарыгыз бүләккә җыр да сайлаганнар. Әйдәгез, бергәләп аны тыңлый әле. Гадел бул, дип дөрес бул, дип тәрбия бирүләрен. Сезнең өчен яшим дип, яныла Güçlüsün de tırışsın da dirilir kişinin dayanışın bulsa
Егіз